Җәйнең үтеп китүе бераз моңсу булса да, бүген без моңаймыйбыз. Чөнки бүген зур бәйрәм, белем бәйрәме. Бу көнне беренче сыйныфка килүчеләр аеруча зур түземсезлек белән көтеп алалар. Аларны беренче кыңгырау бәйрәмнәре белән чын күңелдән котлыйбыз. Шундый балалар арасыннан Самара өлкәсе Пахвистнево шәһәрендә яшәүче батыр егет Фахруддинов Ислам да бүген беренче тапкыр мәктәп бусагасына атлап керде. Шушы онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны апасы Асия котлап, иң җылы теләкләрен җиткерә. Безнең татлы алмабыз 2013 елның 14 апрелендә дөньяга аваз салган иде. Сизмәдек тә, көн артыннан көннәр узып, бүген исламыбыз улыгаеп, укучы исемен йөртә башлады. Кадерле энем, куян чигыбыз. 1 сентябрь белем көне генә түгел ул, туган көндә. Чөнки бу көнне яңа өметләр, яңа планнар, яңа омтылышлар туа. Бу өметләрнең аклануы, омтылышларга ия булуыбыз тик үзебездән генә тора. Исламчык, бүген сиңа чын күңелдән бары саулык, сәламәтлек, укуыңда уңышлар телим. Мөгъҗизалы мәктәп еллары сине нык бәхетле кеше итсен. Алган һәрбер белем бертегедә сиңа олы шатлык булып килсен. Әниеңә дә сабырлык, түземлек телим. Шундый ук исламыбыз ачык күңелле, киң йөрәкле булып кал. Алда да без синең бар казанышларыңа да гел куанып яшик. Кеше гомеренең юлларын ак төскә бары үзе генә күмә ала. Син дә безнең горурлык булып, начарлыктан тыелып, бары изгелекләр кылып кына яшә. Бел, без сине нык яратабыз. Тәүге тапкыр кулга китап тотып, китеп бардың белем иленә. Нәни генә укучы булуың шәшкәләр тотудан сизелә. Бар да сихри, бар да кызык сыман, дуслар белән яңа таныштың. Мәктәпкәчә алдан ук акыллы, тыйнак булырга син тырыштың. 1 сыйныфка барганда елмаеп әнкәең уятты. Ни эшләр, булдырыр микән дип, төннәрен уйланып ул ятты. Без беләбез, Ислам, булдырырсың. Син тырыш балакай бит безнең. Котлы булсын белем көнне синең. Иң матур бәйрәме бит көзнең. Ислам, чын күңелдән Асия апаңның изге теләкләренә кушылып, бүләккә ул сайлаган матур җырда юллыйбыз. Кабул итеп ал әйдә. Гелдә искә төшә, су чәчрәтеп, сулар керүләр. Күңелемдә онытылмас булып, мәңге калды матур мизгелләр. Кайда калды гүзәл балачагым, онытылып, уйнап йөрүләр. Әнкәемнең ыршасын белеп, курка-курка өйгә керүләр. Кайда калды гүзәл балачагым, онытылып, уйнап йөрүләр. Әнкәемнең ыршасын белеп, курка-курка өйгә керүләр. Җәйләр җиткәч бәбкә саклый идек, әкияти яшел аланда. Әткә каздан куркып елаулары, бүгенгедәй истә һаманда. Кайда калды гүзәл балачагым, онытылып, уйнап йөрүләр. Әнкәемнең ыршасын белеп, курка-курка өйгә керүләр. Кайда калды гүзәл балачагым, онытылып, уйнап йөрүләр. Әнкәемнең ыршасын белеп, курка-курка өйгә керүләр.
чәчәк тотып, мәктәп усагасын атлавым. Укытучы апа белән бергә зур тактага хәреф язганым. Кайда калды гүзәл балачагым, онытылып уйнап йөрүләр. Әнкәемнең ырышасын белеп, курка-курка өйгә керүләр. Кайда калды гүзәл балачагым, онытылып уйнап йөрүләр. Әнкәемнең ырышасын белеп, курка-курка өйгә керүләр. Әнкәемнең ырышасын белеп, курка-курка өйгә керүләр.